Эфирда Татарстанның күншығыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгінгі программада. Бірінші адымына қорқыныш, аннары бурышыңны үтейсің. Бу фикір белән махсус хәрби операция сугышчысы уртаклашты. Ул балалар белән эшләүче футбол тренеры иде, хәзер фронтта кыр табибы. Шәһәрдә җиңү бәйрәменә соңгы әзерлек бара. Генераль репетициялар Ленин майданында уза. Быел җиңү парадында якынча 1200 кеше катнашачак. Долазай елгасыннан ботып үлгән егетнең гәүдәсен чыгардылар. Аңа саббурчылар йөзү вакытында тап булган. Урынга коткаручылар һәм башка җаваплы хезмәтләр. Шулай ук ЮВТ 24 төшерү төркемендә чыкты. Түгел адымнар һәм строй җыры. Әлмәт студентлары стройда йөрү усталыгын күрсәттеләр. Махсус урта һәм югары уку йортлары командалары конкурска 1 ай буе әзерләнделәр. Махсус урта һәм югары уку йортлары командалары җиңү маршы, строй һәм җыр смотры конкурсы башланыр алдыннан тезелделәр. Биредә Россиянең төрле гаскәрләренең армия формасындагы егетләр һәм кызлар. Әзерлекне беренчеләрдән булып Тизби командасы күрсәтте. Под государственные флаги Российской Федерации, Республики Татарстан и знамя юной армии. Смирно, равнение налево. И раз. Упорно готовились. Ну и выступили тоже. Тырышып әзерләндек, мине көндәшләремне хөрмәт итәргә өйрәттеләр. Шуңа күрә без хөрмәт итәбез һәм барысы да яхшы узар дип өметләнәбез. Константин Асмадьяров төркеменнән соң икенче булып физкультура көллияте командасы старт алды. Әзерлек дәрәҗәсе буенча команда көндәшләреннән калышмый. Студентлар күкрәгендә Георгий тасмасы. Чөнки смотрда катнашу һәм Бөек Ватан сугышы геройларына хөрмәт күрсәтү намус эше. Хәтта софта хатын-кыз тавышлары күбрәк ишетелсә дә. Да, у нас в этом году так получилось, что у нас не собралось мальчиков. Быел бездә шулай килеп чыкты, малайлар җыелмады, һәм стройда күпчелек кызлар. Бу бик мөһим, чөнки без бабаларыбызның нәрсә аша үткәнен онытмаска тиеш. Өстәвенә аларның күбесе фронтка шундый ук яшь килеш киткән. Студентлар мәңгелек ут янындагы мәйданда строй белән йөрү күнекмәләрен күрсәттеләр. Нәтиҗәдә Казан инновацион университеты беренче булды, Әлмәт сәүдә-икътисад техникумы икенче, Әлмәт һөнәри көллияте 3нче урында. Ишек алдындагы зур күлдәвекләр шикаятләр өчен сәбәп түгел. Ленин урамындагы 59-нчы йорт халкы сүзләренчә, торак эксплуатация идарәсе шулай дип саный. Идарәче компания мөрәҗәгатьләрне игътибарсыз калдыра. Шуңа күрә әлмәтлеләр су баскан ишек алдына журналистларны чакырганнар. Так думаю, что без прокуратуры данный вопрос не решится совместно с жилищной инспекцией. Мне мастер отвечает, что за паника, весь город сегодня буквально в авральном режиме, у вас же мимо колес протекает водичка. Блин, все, катастрофа, успокойтесь, весна наступит, она пройдет, наступит лето, паникеры, примите успокоительное. Ленин урамындагы 59-нчы йортның идарәче компаниясе халык мөрәҗәгатьләренә җавап итеп, тынычландыручы дарулар эчәргә тәкъдим итә. Мондый диалог инде беренче ел гына дәвам итми. Кешеләрнең түземлеге беткәч, алар ЮВТ 24 журналистларын чакырдылар һәм капиталь ремонттан соң ни өчен ишек алдында күлдәвекләр җыела башлаганы турында сөйләделәр. Все стоки, которые сверху текут, Өстен агып торган барлык агынты сулар ишек алдын баса. Йортны ремонтлаганчы керү урынында ясалма тигезсезлек бар иде. Һәм бу ясалма тигезсезлекне нигәдер алып куйдылар һәм барлык агынты сулар монда килә. Марат сүзләренчә, яңгыр башлану белән йорт кырыеннан йөрергә туры килә. Бу аларны күлдәвекләр аша кулларда күтәреп алып чыгарга. Идарәче компанияга инде журналистлар мөрәҗәгать иткәннән соң вазгыять бөтенләй көтелмәгән бурылыш алды. Вот неправильная информация немножечко, да. Лежачий полицейский этот вот, который был. Бераз мәгълүмат дөрес түгел. Капиталь ремонт вакытында түгел, безнең ишек алды программасын гамәлгә ашырганда ясалма тигезсезлек алына. Квартал эчендәге юл безнеке түгел. Торак эксплуатация идарәсенә катнашы юк. Бу муниципаль җир. Бу безгә кагылмый, үсеш департаментына яки башкарма комитетка мөрәҗәгать итә аласыз.
Коммуналь хезмәтләр территория аларныкы түгел икәнен ачык билгеләделәр. Ә начар һава торышы вакытында су астында калучы ишек алды башкарма комитетының җаваплылык зонасы диделәр. Дала Зәй елгасыннан ботып үлгән егетнең гәүдәсен чыгардылар. Аңа саббортчылар йөзү вакытында тап булган. Урынга коткаручылар һәм башка җаваплы хезмәтләр шулай ук ЮВТ-24 төшерү төркемендә чыкты. Йортыкке коткаручыларга мәйтне судан чыгарырга саббортчылар ярдәм иткән. Алар аны кич белән Дала Зәй елгасы буйлап йөргәндә тапканнар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы инде югалган әлмәтләрне эзли башлаган булганнар. Егет 21 апрельдә балык тотарга киткән. Шуннан бирле аны беркем дә күрмәгән. Видео күзәтү камералары буенча аның соңгы тапкыр кайда булуын ачыклаганнар. Аннары эшләр суда алып барыла. Гәүдә сусаклагычтан 1 километр чамасы ераклыкта калкып чыга. Во время прогулки просто один из участников заметил. Сәфәр вакытында катнашучыларның берсе өскө кием күреп алды. Ә элегрәк мине гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре ничектер гәүдәнең суда булуын һәм аның монда килүен билгеләделәр дип кисәттеләр. Без инде ул сусаклагычка чыккан дип уйлаган идек, ләкин ул бутакларга эләккән һәм менә күреп алдык. Аны судан чыгаргач, бу нәкъ апрельдә югалган егет икәне ачыкланды. Тышкы кыяфәте һәм киемнәренең тасвирламасы ориентировкаларга туры килә. Кепкасы һәм кармагы гына юк. Баткан кешенең өстендә кара рюкзак иде. Нәкъ менә ул агачка ябыша. Было несколько дней подряд поисковой работы. Берничә көн рәттән эзләү эшләре алып барылды, бик зур эш башкарылды. 18:30-да хәбәр килде, без оператив рәвештә чыгып киттек. Судан алдык һәм полиция хезмәткәрләренә тапшырдык. Социаль челтәләрдә табылган, хәлак булган дигән мәгълүматны Лиза Алерт эзләү отряды җибәргән. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре баткан егетнең шәхесен раслаган. Беренче адым гына куркыныч, аннары бурычыңны үтисең. Бу фикер белән махсус хәрби операция сугышчысы уртаклашты. Ул балалар белән эшләүче футбол тренеры иде, хәзер фронтта кыр табибы. Доцент кушаматлы хәрби 3нче ел алгы сызыкта хезмәттәшләренең гомерләрен коткара. Авыр эшендә ышану һәм спорт әзерлеге ярдәм итә, чөнки даими атышлар шартларында эшләү гади эш түгел. Доцентны 2022 елның октябрында мобилизацияләгәннәр. Өйдә ул газ коткаручысы һәм балалар белән эшләүче футбол тренеры булса, алгы сызыкка укудан соң батальон фельдшеры булып киткән. Спорт әзерлеге аңа яхшы хезмәт күрсәтә. Бүген ул йөзләрчә кешенең гомерен коткарган. Каждая жизнь ценна. Һәр гомер кыйммәтле, минемчә санарга кирәкми. Мин бары тик эшләргә һәм безнең сугышчыларыбызның гомерләрен саклап калуыма шатланырга һәм горурланырга. Аның бурычы иң катлаулыларның берсе яраланганнарны сугыш кырыннан эвакуацияләү. Һәм еш кына ул атыш астында уза. Алга таба бару аның кыенлыкларны җиңәргә ярдәм итә торган төп девизы. Бу хәрби зирәклеккә медицина өчен сайлаучы яңа хәрбиләрне дә өйрәтә. И, наверное, самое тяжелое, это когда ты перебариваешь. Иң авыры син куркуның беренче киртәсен атлап чыкканда. Син үзеңнең билгесезлеккә барганыңны һәм анда сине нәрсә көткәнен аңлыйсың. Куркыныч, ләкин шулай итеп куркуны җиңәсең. Икенче, өченче адымнардан соң җиңелрәк. Син күз курка, кул эшли дигән мәкалдәге кебек сугышчан бурычыңны үти башлыйсың. Хезмәт итү дәверендә доцент күп бүләкләргә лаек булды. Батырлык өчен медале, 4нче дәрәҗә Георгий тәресе, Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены, сугышчан батырлыклар өчен медале, хәрби медицинадагы казанышлары өчен медале һәм махсус хәрби операция катнашучысы медале. У тебя огромная миссия спасать. Синең зур миссия безнең сугышчыларны коткару өчен мөмкин булганның барысында эшләү. Һәм мин бу миссияны кабул иттем һәм бүгенге көнгә кадәр уңышлы башкарам дип саныйм. Зур йөкләнешкә карамастан доцент ЮВТ-24 төшерү төркеменә үз тарихын сөйләргә вакыт тапты. Һәм үз мисалында һәркем герой була алуын, иң мөһиме үз куркуыңны җиңү.
Әлмәт районында юл транспорт халакаты теркәлә. Дәүләт автоинспекциясы мәгълүматлары буенча 70 яшьлек Lada Largus автомобиле йөртүчесе куркынычсыз тизлек сайламаган һәм идарә итүне югалтып, әйләнеп капланган. Салонда шулай ук 3 пассажир да булган. Аларның икесе Әлмәт күппрофильле районара хастаханәсенең реанимация һәм нейрохирургия бүлегенә китерелгән. Машина йөртүче зыян күрмәгән. Шәһәрдә җиңү бәйрәменә соңгы әзерлек бара. Генераль репетициялар Ленин майданында уза. Быел җиңү парадында якынча 1200 кеше катнашачак. Алар арасында шулай ук хәрби хәрәкәтләр ветераннары, махсус хәрби операциядә катнашучылар, гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре, яшь армиячылар, югары уку йортларында, СУЗларда һәм шәһәр мәктәпләрендә тәрбияләнүчеләр бар. Ә бәйрәм көнендә транспорт хәрәкәтен бер юлы берничә урам буенча ябачак. Шикләүләр иртәнге 6-дан кичке 11-гә кадәр гамәлдә булачак. Шулай ук бу чорга җәмәгать транспорты хәрәкәтенең схемалары үзгәртелде. Аларны безнең сайтта QR-код аша күчеп карарга була. Әлмәттә җиңү көнен бәйрәм итү программасы да билгеле булды. Аны шулай ук ЮВТ-24 телеканалы сайтында карарга мөмкин. Май айында шәхси мәгълүматларны таратучыларга җаваплылыкны көчәйтәчәкләр. Диверсиялар турында хәбәр итмәү өчен җаваплылык кертеләчәк һәм квалификацияле инвестор статусын алуны гадиләштерәчәкләр. Тагын нинди үзгәрешләр көтелә? Алдагы сюжетыбызда. Язның соңгы аенда бер юлы берничә яңа закон үз көченә керә. Аларның берсе ярдәмендә Курск өлкәсен азат итүдә катнашкан сугышчылар хәрби хәрәкәтләр ветераннары статусын алачак. Ә җитди яраланганнарга хәрби хәрәкәтләр инвалиды статусы бирергә мөмкиннәр. Шулай ук май аенда алимент буенча бурычлылар реестры эшли башлаячак. Контрольдә тотыла торган затлар реестры Эчке эшләр министрлыгының мәгълүматлар базасы. Ул 5 февраль эшли башлады һәм май башына исемлек формалаштырылырга тиеш. Аңа эш бирүчеләр, физик затлар, хакимият органнары, дәүләт учреждениялары хезмәткәрләре керә алачак. Алар барысы да чит ил кешеләре турындагы мәгълүматларны тикшерә алачак. Гражданнарны телефон мошенникларыннан яклау өчен законда үз көченә керә. Хәзер карталарны блоклау урынына акча күчерүләргә лимитлар кертеләчәк. Законсыз алынган шәхси мәгълүматларны файдалану, тапшыру, җыю һәм саклау өчен җинаять җаваплылыгы кертелә. Шулай ук әлеге мәгълүматларны тарата торган ресурслар булдыру өчен, моның өчен 10 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү каралган. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.